Аларның җырлары шишмә шелтәрәвенә тиң, моңнары һәр кемнең күңелен били, әмма күпчелек тамашачы аларны белми. Нурлат телевидениесендә яңа проект. Һәр җомгада яңа исемнәр, яңа талантлар. Халык күңелен яулаган җирле үзешчәннәр турында таныш булыгыз проектында. Карамыйча калмагыз. Изге җомга кичләребез мөбарәк булсын, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, исәнмесез? Эфирда таныш булыгыз тапшыруы. Һәр тапшыруыбызда без районыбызда актив рәвештә үзешчән сәнгатьтә катнашып килүче, матур җырлаучы артистларыбыз белән, сәхнә осталарыбыз белән әледән-әле таныштырып киләбез. Бүген исә тапшыруыбызның чираттагы кунагы Гөлсинә Гәрәй кызы Хәйруллина. Тамашачылар аның җырлавы белән таныш булса да, әле Гөлсинә ханым турында хәбәрдар түгелдер. Бүген исә максатыбыз Гөлсинә ханым белән сезне якынрак таныштыру. Хәерле кичләр белән сезне, Гөлсинә ханым, исәнмесез? Исәнмесез? Гөлсинә ханым, әйдәгез әле яраткан тамашачыларыгызны үзегез белән якынрак таныштырыгыз. Мин үзем тумышым белән Норлат районы Зыйрикле авылыннан 8 еллык мәктәпне тәмамлап, аннан соң Норлатка 9 класска монда килдем. Аннан соң инде минем тормыш юлым башланып китте Самар шәһәрендә. Самар шәһәренә күчеп киткәч, анда мин ялкынлы яшьлек ансамбленә йөри башладым. Анда күп еллар солистка булдым. Гөлсинә ханым, сезнең бит әле туганнарыгыз да бик матур җырлый. Матур дип китаплар бастыралар, шигырьләр язалар. Менә шулар белән дә бераз гына мәгълүматлы булса иде. Минем Мәскәүдә сеңелем, бик талантлы сеңелем яши. Әлфинә Әхмәтҗан Мәскәүдә үзенең сольный концертлары белән, Казанда, Норлатка да кайтты ул. Мин дә аның концертларында бик теләп катнаштым. Башкортстанда сеңелем Гөлфия шигырьләр яза, китабында чыгарды, музыкасында үзе яза, көйләрендә үзе яза. Минем сеңелләрем бик сәләтле. Әнием дә бик әйбәт, бик матур иттереп гармунда уйный. Абыем да матур җырлый, матур баянда матур иттереп уйный. Менә мин аларның сеңелләремнең концертларында һәр вакыт булам. Рухи дәрт алып кайтам. Беренче тапкыр сез ничә яшьтә җырлый башладыгыз? Мин үзем белгәнне бирле җырлыймын кичкенәдән. Гомумән үзегезгә нинди җырлар ошый? Репертуарыгызда нинди халыкчан җырлармы, эстрада җырлармы? Минем күңелемә кирип калган халкыбызның моңлы, җаныбызга, каныбызга сиңеп калган моңлы татар көйләре. Аларны бик яратып җырлыймын. Уйна дустым гармоныңна, сине матур уйнатасың, уйнатасың, йылатасың, Юатасың, уйнатасың, йылатасың, күңеліне юатасың. Мин һәр вакытта җыр моң дөньясында яшимин. Күңелем минем яз тургае кебек җырлап яши. Кайчан башладыгыз сез шигырьләрне яза? Шигырьләр яза башладым мин яшьтән, яшь үсмер чагымнан. Ул вакытларда инде мин сөю, мәхәббәт шигырьләре язсам. Хәзер инде тормышта күбесенчә юмор, сатира, шаян чиметтереп ала торган менә шундый шигырьләр язамын. Балаларга шигырьләр язам. Димәк, төрле тематика, шулай бит? Төрле темаларда язам. Инде бүген яраткан тамашачыгызга нинди шигырьгезне бүләк итәргә булдыгыз? Бүген мин сезгә алып килдем инде заманча әби дигән үземнең bir яңа шигыремне. Кесе телефоны алып биргәннәр бер әбигә, колагыннан бердә алмый тотып йөри ул иде. Кнопкасына баса да әллү дип эндәшә, шалтырата белмәсә дә үз-үзенә сөйләшә. Исемес яза, аныклар әби укысын дип, күршесенә мактана ул, бүген хат алдым дип. Менә шулай бер вакытны тагын исемес ала. Әби хатны укып чыккач, аптырап уйга кала. Телефон номерын бутап, исемес килеп җиткән, мәхәббәт хатларын укып, әби шатланып киткән.
Юк, менә шундый заманча әбиләргә багышланган иде әлеге шигырь юлларыбыз. Шулай бит, Гөлсинә ханым. Рәхмәт сезгә, менә шулай матур итеп безнең студиябезгә килеп, үзегезнең моңнарыгызны бүләк итеп, шигырьләрегез белән сөендергәнегез өчен тамашачыбызна әлбәттә сезгә әнә шулай иҗат уңышлары теләп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, бүген студиябезнең кунагы Гөлсинә Гәрәй кызы Хәйруллина иде. Чынлап та Нурлатта безнең талантларыбыз бик күп. Әнә шулай матур итеп алар шигырь дә язалар һәм инде моңлы итеп җырлыйлар да. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, киләчәктә дә без сезне әнә шундый талантларыбыз белән таныштыра барачакбыз. Һәм әлбәттә инде моның өчен сездән тәкъдимнәр һәм дә хатлар көтеп калабыз. Шалтыратыгыз безгә. Безнең телефоннарыбыз 24026 һәм 24028. Киләсе эфирда очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.